Татарстан парламент рәисе зона семинар кеңешмәсендә азык-түлек куркынычсызлыгы мәсьәләләренә аерым игътибар бирергә чакырды. Кеңешмә Буа районында узды. Бу очрашу Кукмара, Мөслим, Чирмешән районнарында узачак семинарлар сериясын ачты. Сәфәре барышында Фәрит Мөхәммәтшин ремонттан соң ачылган Буа үзәк район хастаханәсендә педиатрия кабинетында булды. Шулай ук Буа паркларының берсендә каштан үсентеләре утыртып, хәтер бакчасы акциясенә кушылды. Семинарда авыл халкының эшлекле активлыгын арттыру буенча сөйләштеләр. Ел сайын шәхси хуҗалыклар һәм фермерлар Татарстан авыл хуҗалыгы продукциясенең барлык күләменең яртысыннан артыгын җитештерә. Республика үзен тулысынча терлекчелек продукциясе белән тәэмин итә, әмма районнарда терлекләрнең баш саны кимү теркәлгән, көчле дәүләт ярдәме күрсәтелгәндә мондый хәлнең булуы мөмкин түгел дип билгеләп үтте Фәрит Мөхәммәтшин һәм фермерларны дәүләт ярдәме программаларыннан активрак файдаланырга чакырды. Менә шулай итеп җирле үзидарә органнарының җитәкчеләрен, бизнес агзаларын актив районның менә бүген 8 район монда җыелды. Буа районында тагын нинди мөмкинлекләр табырга була авылда яшәүче халкыбызның дәрәҗәсен күтәрергә. Нигә дигәндә, авыл халкында безнең тарихыбыз, безнең телебез, безнең динебез, безнең гореф-гадәтләребез анда саклана.